Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар турында. Газлы тормыш башлана. Мөмкинлекләр хәзерге вакытта бик зур. Мунчада булачак әлбәттә, кайнар суда иде булачак, җылы булачак. Лаеш районы Усат авылындагы 3 урамга газ кертелде. Бу хакта Илгиз Шакуров. Баулы районы башлыгы үз вазифаларын калдырды. Менә яңа җитәкчеләр минем уйлавым буенча районның тормышын тагын да яңа дәрәҗәгә күтәртерләр. Җитәкче кая китә, аның урынына кемне билгеләделәр? Гөлнас Сәйфетдинова. Каһарман шагыйрьгә атап куелган бюст ачылды. Аксакалларыбыз инде 40 елга якын хыялланып килгән татар җәмгыятенең хыялы тормышка ашты. Истәлекле урын белән хәзер Екатеринбург татарлары горурлана. Ачылыш тантанасыннан Ради Гыймаев. Ничек уен аша татар телен камилләштерергә? Үзмә. Глаголлар ярыймы? Үзмә. Рәңге дигән сүз бармы ул? ТНБ каналы башлап җибәргән Мин татар акциясе хакында Айгөл Бәдретдинова. Россиядә коронавирустан үлүчеләр саны буенча кабат рекорд теркәлде. Соңгы тәүлектә 984 кеше үлгән. Татарстанда 8 кешенең 6 хатын-кыз һәм 2 ирне гомере өзелгән. Вирус йоктыручылар саны да арта. Соңгы тәүлектә 101 кешегә ковид диагнозы куелган. 36 кеше хастаханәгә җибәрелә дип хәбәр итә оператив штаб. Авыручыларның күбесе Казан белән Ярчаллыда. Ил буенча соңгы тәүлектә 28717 кеше вирус йоктырган. Бу кичәгедән 500-гә артык. Татарстанда тагын 15000-нан артык кеше вакцинада ясаткан. Республикадагы коронавируска каршы прививка ясату пунктларының күбесендә инде 3нче көн рәттән чиратлар, аларда 2-3 сәгать торучылар да бар. Яңа таләпләр кертелгәннән соң халык вакцина ясатырга ашыга. Соңгы тәүлектә прививкага килүчеләр саны 15000-нан артып китте. Кайбер шәһәрләрдә өстәмә пунктлар ачу, өстәмә рәвештә шәфкать туташларын җәлеп итү карары да кабул ителгән. Әйтик, Түбән Камада бу атнада вакцина салдырырга килүчеләр саны 2,5 тапкырга арткан. Казандагы туганнарым чирләде. Сиңелкәшләрем кияү улы чирләде. Фәния Шихапова вакцина ясатыргамы, юкмы дип озак уйлаган мәкерле чир белән якыннары да авыргач аны кадатырга була. Казанда әйткәннәр, читавитка булгач ясамаска дип шикәр чире булгач. Кешеләр хайран китәләр. Безне ташлап шуңа күрә курыктым, килдем. Химиклар проспектында урнашкан мобиль пунктта чират урамга кадәр сузылган 2-3 сәгать көтүчеләр дә бар. Курыкмын мин. Ходай биргән нәрсә, шуны күрәм. 2 уколны да алдым. Теге елның октябрь айында ашый алмадым. Шулай чирләдем. Коронавирустан прививка ясатучылар өчен тудырылган шартларны карарга дип 2нче хастаханәгә Түбән Кама башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Рамил Мулин килде. Аның әйтүенчә, якын арада өстәмә пунктлар булдырылачак. Сейчас у нас новые ординаторы едут с Казани. Казаннан яңа ординаторлар кайта. Шулай ук ярдәмгә волонтерлар да киләчәк. Барысы да җайга салынганны 2 көн тирәсе көтеп торырга туры киләчәк. Хәзер без табиблар белән килеп туган проблемаларны шишу өстендә эшлибез. Табиблар көчәйтелгән режимда эшли. 11 октябрьдә кертелгән чикләүләргә кадәр алар көнне 180 кешегә прививка ясаган булса, бүген 400 кешегә хезмәт күрсәтәләр. Вакцина алырга теләүчеләргә табиблар Татарстанның дәүләт порталы аша алдан язылырга яки мобиль пунктларга мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. QR-код барлыкка килсен өчен дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси сәхифә расланган булырга тиеш. Хәзер анда үз шәхесеңне раслар өчен элекеге кебек өйдән чыгып күп функцияле үзәкләргә йөрисе юк. Әлеге эшне онлайн рәвештә банкларның мобиль кушымтасы аша башкарырга мөмкин. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Коронавируска каршы вакцина ясаткан яисә соңгы ярты ел эчендә коронавирус белән авырган булсагыз, QR-кодны Россиянең дәүләт хезмәтләре порталыннан алырга мөмкин. Моның өчен телефонга аның мобиль кушымтасын урнаштырырга кирәк. Порталда теркәлергә һәм шәхси сәхифәңне расларга кирәк. Моны хәзер кайбер банкларның мобиль кушымталары аша башкарырга мөмкин. Мәсәлән, Сбербанк онлайн кушымтасын ачабыз, эзләү дигән графага дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү дип язабыз һәм шәхси мәгълүматны кертәбез. Аларны раслау өчен бушлай SMS җибәрәбез һәм 30 минуттан соң башкарылган операцияләр бүлегенә кереп статусны тикшерәбез. Ак Барс онлайн кушымтасында шәхси мәгълүматны теркәү 3 этапта башкарыла. Башта кушымтага кереп үз профилеңне ачарга һәм идән чыкмыйча дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү дигән төймәгә басарга кирәк. Шәхси мәгълүматны кертү өчен графалар барлыкка киләчәк. Электрон почтаны һәм СНИЛС документы мәгълүматының дөреслеген тикшерергә, бу
буш юлларны тутырырга кирәк. Сыңыннан шәхси мәгълүматны эшкәртүгә рөхсәт бирүче төймәгә басарга кирәк. Мондый мөмкинлекләр хәзер Сбербанк, Акбарс, Тинькофф, ВТБ, Авангард, ПСБ, МТС, СКБ, Почта банкта бар. Бүгіннен Татарстанда халыкка ярдәм күрсәтү буенча федераль кайнар линия кабат эшли башлады. Волонтерлар QR кодларына ала белмәгән өлкәннәргә булышлык итәчәк. Моның өчен 65 яшьтән узганнарга экрандагы телефон номерына шалтыратырга кирәк. Аларның мөрәҗәгатен Бөтен Россия халык фронтының ярдәм системасына кертеп, без бергә дип аталган төбәк штабына юллаячаклар. Татарстанда йортларга газ кертү программасы дәвам итә. Бүген Лаеш районының Усат авылындагы яңа микрорайонга да газ килде. 100дән артык үй моңарчы электр белән җылытылса, хәзер зәңгәр ягылык белән тәэмин ителгән. Бу күләмле эш 2019 елда башланган республика программасы буенча башкарылды. Зәңгәр ягылык авыл халкы алдында нинди мөмкинлекләр ача соң? Илгиз Шәкүров дәвам итә. Вәлиевлар гаиләсендә бүген чын бәйрәм. Аларның йортларына ниһаять газ килде. Бу вакыйганы 7 ел көткәннәр. Без бу урамда беренчеләрдән булып яши башладык. Моңа кадәр өйне электр белән җылыттык. Акча күп китә иде. Кышын ай сайын 15 мең сумга якын акча түләгәннәр. Хәзер 3-5 меңнән артмас дип көтәләр. Электр котелның КПДС да зрәк. Ел кеше күп ел сайын артамында, быел ничә гаилә артты. Шуңа күрә безнең подстанция специалистлар әйттеләр, не справляется. Мунча да булачак әлбәттә, кайнар суда иде булачак, җылы булачак. Инде куркыныч түгел, әлбәттә, экономия финанс ягыннан экономия көчле булачак. Бүген монда 104 йортка газ килә башлады. Хәзер Юкәле, Каенлы һәм Салават күпере урамнарындагы йортлар газга тоташтырылган. Бу әле авылның чагыштырмача яңа өлеше һәм биредә йортлар саны артачак кына. Якын киләчәктә менә бу кырларда да яңа төзелешләр көтелә. Газ турбаларын бу урамнарга Газпром Трансгаз Казан оешмасы республика программасы нигезендә сузган. Ул 2019 елдан бирле гамәлдә. Зәңгәр ягулык һәр өйгә бушлай кертелә. Сроки строительства объекта. Сез бу вакыйганы озак көттегез. План буенча биредә газ үткәргеч 2022 елда гына ниятләнгән иде. Әмма бу эшне иртәрәк башкарып чыгалдык. Республика программасы буенча быел Татарстанда 110 чакрым газ үткәргеч төзелгән. Бу 2700 йортка зәңгәр ягулык килгән дигән сүз. Россия буенча мондый программа әле киләсе елдан гына эшли башлаячак. Бу хакта Владимир Путин еллык юлламасында әйткән иде. Бердәм Россия партиясе шушы халыкның гозерен үтенешен өйрәнеп Россиянең президенты Владимир Владимирович Путинга мөрәҗәгать иткән иде. Ул аны хуплады, федераль закон кабул ителде. Менә бу газны торак йортларга китереп, дәүләт хисабына китереп җиткерү буенча. Димәк, закон кысаларында бу эшнең киләчәктә дә дәвамлы булуына ышаныч зур. Хәзер Владимир Путин куйган бурыч буенча гаризалар кабул ителә. 2000ннән артык кеше мөрәҗәгать иткән инде. Лаеш районыннан Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Мәскәүдә Россиянең энергетика атналыгы дип аталган халыкара форум башланды. Аны илнең энергетика өлкәсендә иң мөһим чараларның берсе дип атыйлар. Аның эшендә ел сайын диярлек Владимир Путин катнаша. Форумда президент Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә Татарстан делегациясе дә бар. Европадагы энергетика базарының Россиягә йогынтысы нинди? Нефть бәясе үзгәрү безнең тормышка ничек тәэсир итәчәк? Бу хакта тулырак Рония Абдрахманова. Россия һәм чит илләрнең ягулык энергетика тармагында эшләүче иң алдынгы оешмалары бу көннәрдә Мәскәүгә җыелды. Манеж, күргәзмәләр залы кебек. Танышалар, аралашалар, килешүләр имзалыйлар. Президент Рөстәм Миңнеханов вице-премьер Александр Новак белән очрашты. Аннары Лукойл җәмгыяте президенты Вахит Алекперов белән үзара хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Документ нигезендә углеводород чималын табу, чыгару, илтеп тапшыру һәм эшкәртүдә яңа алымнар һәм технологияләр кертү буенча хезмәттәшлек итәчәкләр. Лукойл безнең республикадагы ягулык салу станцияләрен төзү һәм цикләндерүне дәвам итәргә җыена. Килешүне имзалаганнан соң Рөстәм Миңнеханов Европадагы энергетика кризисы турындагы фикерен белдерде. Думаю, это надуманная проблема. Если бы, как наш президент Владимир Владимирович сказал, они четко работали по контрактам долгосрочным, никаких вот этих проблем быть не может. Сегодня избыток ресурсов, его просто надо правильно доставить вовремя. И все. Рөстәм Миңнеханов фикеренчә, Россиядә 1 баррель нефтьнең $70-75 торуы кулай. Әмма югары бәя һәр вакытта да файдага түгел. После того, как высоко поднялся, очень больно падать. Мы уже это проходили. Пленар утырышта да дөнья энергетикасы үсеше турында сөйләштеләр. Европа газ базарында хәзер моңа кадәр күрелмәгән кризис килеп чыкты. Газ бәясенең 1000 кубометры $2000 җиткән. Бу былтыргы белән чагыштырганда 10 тапкыр күбрәк дип белгечләр. Владимир Путин моның сәбәпләрен атады. Потребление газа зависит от сезона.
Летом его запасы традиционно восполняются перед зимним периодом. Однако в этом году, даже после холодной зимы в Европе, многие страны не стали этого делать. Понадеялись на спотовые поставки газа, на так называемую невидимую руку рынка. И тем самым в условиях ажиотажного спроса еще сильнее подстегнули цены наверх. Повторю, рост цен на газ в Европе стал следствием дефицита электроэнергии, а не наоборот. И не нужно, что называется, перекладывать с больной головы на здоровую, как у нас говорят, и как пытаются делать некоторые наши партнеры. Пленар утырыштан соң кабат килешүләр төзелде. Татарстан Транснефть оешмасы белән хезмәттәшлекне арттырачак. Шулай Германиянең Vermont Asset Management оешмасы белән проектлар дәвам итәчәк. Ахырдан журналистлар Рөстәм Миңнехановтан республикада коронавирус белән хәлнең ничек булуын сорады. Лекарства есть, минералы помогают. Мәскәүдән Рания Абдрахманова, Дина Газалиева, Дмитрий Шилов, Александр Ярашов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Баулы районында җитәкчелек алышында 7 ел идарә иткән Рамил Гатиятуллин башка эшкә күчү сәбәпле үз вазифаларыннан вакытыннан алда баш тартты. Ул Татнефть составына эшкә күчә. Бу хакта бүген район советының чираттан тыш сессиясендә билгеле булды. Анда дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Ул Баулының күпчелек юнәлешләр буенча республиканың алдынгы районы дип белдерде һәм Рамил Гатиятуллин җитәкчелек иткән чорда шәһәрнең ничек үзгәрүен дә бәйләде. Рамил Гатиятуллин урынына кем киләчәк? Бу хакта безнең репортаж. Баулының беренче спорт мәктәбе бу. Тренер Фәрит Галиуллин монда ярты гомер бокс белән шөгыльләнә. Шуңа күрә моңарчы спорт мәктәбендә нинди шартлар булуын яхшы белә. Тәрәзәләр, сквозняк, идән, агач, тузан, раздевалкалар булмады, туалет булмады. Сейчас здесь лучше заниматься. После школы приходим сюда, занимаемся. Тепло здесь, каждый день заниматься. Һәр катта душ бүлмәләре, зур заллар. Спорт мәктәбенә капиталь ремонт өчен республика бюджетыннан 40 миллион сум бүленә. Бүген яңартылган бинаны Фәрит Мөхәммәтшин карады. Какие виды культивируют? Мы 5 видов здесь культивируем. Легкая атлетика, лыжи, бокс. Тәрәзәләр инде иске иде. Алар ачырга даже без курка идек ал тәрәзәләрне инде. Но ресурслары беткән инде. 50 ел зданиега булды. Соңгы берничә елда районда 5 фельдшер-акушерлык пункты, спорт мәйданчыгы, җиңү паркы, чаңгы базасы төзелә, балалар бакчалары һәм мәктәпләр ремонтлана. Район үсеше өчен 2 миллиард 705 миллион сум акча тотыла. Районыбыз безнең нык үзгәрде. Аның районы гына үзгәрмәде, кешеләре дә үзгәрде. Кешеләр һәр икенчеләй карыйлар. Алар карыйлар яхшырап, аларның күзләре ачылды. Булай да яшәргә була икән дип. Авыл хуҗалыгы буенча да күрсәткечләре яхшырак. Күп проектлар нефтьчеләр ярдәмендә тормышка ашырыла. Баулы Татарстанның үсештәге районы ди Фәрит Мөхәммәтшин. Ул бүген монда сессиядә катнашырга дип килде. Утырыш вакытында Рамил Гатиятуллинның башка оешмага күчәчәге билгеле булды. Рамил Хәкимовичны Баулы районында 7 ел менә җитәкчелек итеп, бик матур иттереп эшләде. Аңарга уңай бәяне безнең президентыбыз да берде. Һәм мондагы депутатлар менә бүгенге утырышта район активы бик олы рәхмәт белән Казанга яңа эшкә озаттылар. Бу вазифадан китү карарын тиз генә кабул итмәдем ди Рамил Гатиятуллин. Ул Татнефтьнең Казандагы бүлекчәсе белән идарә итәчәк. Китәм мин үземнең ихтыярым белән компания Татнефть миңа мөрәҗәгать иткәне яңа эш карарга. Яңа дип ул миңа яңа түгел. Мин андый эштә эшләп кайткан кеше. Фәрит Мөхәммәтшин Рамил Гатиятуллинга фидакар хезмәт өчен медаль тапшырды. Шулай ук Баулының мактаулы гражданины исеме бирелде. Хәзер башлык вазифасы районның башкарма комитеты җитәкчесе Ильяс Гозаировка йөкләнә. Аңа 41 яшь, монда туган, монда үскән, хезмәт юлының зур өлеше шушы район белән бәйле. Баулы районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Быел кыш Казан урамнарының кардан ничек чистартылуын онлайн күзәтеп булачак. Кар чистарту машиналарының кайда эшләвен, аларның маршрутын бердәм мониторинг системасы контрольдә тотачак. Башкаланың кышка әзерлеген бүген Казан мэры Илсур Метшин карады. Быел юлларда 560 берәмлек техника эшләячәк. Алар җитешмәгән чиракта 2 тапкырга күбрәк җәлеп итәргә мөмкиннәр. Шулай ук яңа ел башына 50 берәмлек техника да алыначак.
Я рад, что сегодня... Мин быел кыш шушынды яңа программа эшли башлаган уңай бәялим. Ул зур ярдәм булачак. Бу без генә түгел, халык үзе дә онлайн рәвештә юлларны кардан чистарту сыйфатын контрольдә тота алачак дигән сүз. Наших предприятий благоустройства, районным администрациям. Татарстанның инглиз теле укытучысы Казанга зур җиңү белән кайтты. Ул Россиянең ел укытучысы конкурсында иң яхшы 5 мөгаллим исемлегенә керде. Россиянең мәгърифәт министры финалга чыгучыларның һәрберсе минем киңәшчем булачак дип белдергән иде. Димәк, Мария Голованова да бу иҗтимагый эшкә алыначак. Бүген ул конкурстан соң беренче тапкыр эшкә чыкты. Яраткан гимназиясендә аны ничек каршы алуларын Чулпан Касыймов күреп кайтты. Мария Голованованы укучылар инде сагынып та өлгергән. Ул катлаулы сынаулар узганнан соң бүген яраткан эшенә кабат әйләнеп кайтты. Хотим поздравить вас с победой в столь значительном и столь масштабном конкурсе. Мария Голованова Казанның 122-нче гимназиясендә 9 ел инглиз телен укыта. Конкурста катнашырга хезмәттәшләре тәкъдим иткән. Мария район, шәһәр һәм республика турларын үтеп, федераль дәрәҗәгә барып җитә. Анда илнең төрле төбәкләреннән 85 мөгаллим катнашкан. Шуларның 5-се призлы урын яулый. Алар арасында Мария Голованова да була. Достойно и максимально дойти до конца. Үз алдыма финалга кадәр барып җитәргә дигән максат куйдым. Сыйныф сәгатендә һәм мастер-классларда бар көчемне биреп, булган барлык тәҗрибәмне кулландым. Бу миңа бик нык булышты. Выложилась, показала все, что я умею, и результат прекрасен. Илкүләм конкурста чит тел укытучыларына җиңәргә бик авыр ди Мария. Аларга зур таләпләр куела, ялгышырга хаклары юк. Киләсе елга мөгаллимә ел укытучысы конкурсының жюри составында булачак. Дорогая Мария Вячеславовна, мы рады приветствовать вас в нашей гимназии. Наконец-то вы вернулись с блестящей победой. Бу гимназияның горурлыгы, барысы да котлауларын җиткерә. Безнең мәктәбебездә иң көчле укытучылар, заслуженный укытучылар, народный званиесе булган укытучылар эшли. Һәм Мария Вячеславовна шул безнең иң көчле укытучыларның сонын тагын да арттырды. Эта птица обозначает заботу, жертвенность, самопожертвование ради своего потомства. Мария Головановага конкурсның символы булган бәллүр пеликан һәм 400 мең сумлык акчалата бүләк бирелгән. Мөгаллимә киләчәктә республиканың алгарыш грантын алырга тели. Аның ярдәмендә Англиягә барып махсус сертификатка ия булырга һәм чит илләрдә инглиз телен укыта башларга мөмкин. Чулпан Касыймова, Гадел Мендубаев, Яңа гасыр каналы. Коммерцияле булмаган оешмалар үз проектларын тормышка ашыру өчен Татарстан министрлыкларыннан 100 миллион сум грант алган. Республикада хәзер шундый 6000 оешма бар, шуның һәр 3тән бире социаль юнәлештә эшли. Пандемия чорында волонтерлар белән берлектә ярдәм янәшә хәрәкәте барлыкка килде. 250 мең гаиләгә азык-төлек җыелмасы тапшыралар. Азнакай районында Татарстанның иң зур нуктасы саналган Чатыртау тыюлыгын шулай ук коммерцияле булмаган оешма төзекләндерә. Икътисад министерствосының субсидиясына үзләренең эшләрен алып баралар. Аларның максатлары бу оешмаларга федераль грантларны, республикада узатырган грантлар аша үзләренә инде өстәмә субсидияларны ничек алу буенча сөйләшәкләр. Бүген Екатеринбургның халыклар дуслыгы паркында Муса Җәлил бюстын ачтылар. Җирле татарлар һәм башка халыклар өчен каһарманлык турында искәртеп торучы урын булачак ул. Тантаналы чарада Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев, Россия герое Домир Юсупов, өлкә җитәкчелеге Екатеринбург татарлары, тарихчылар да катнашты. Әлеге тарихи вакыйганы алар бик озак көткән. Өлкәдә 150 меңгә якын татар яши. Муса Җәлил бюстын булдыру турында фикеребез күптән бар иде дип бүлешә актив милләттәшләребез. Өлкә җитәкчелеге белән бу мәсьәлә ниһаять хәл ителеп, Екатеринбург Җәлил бюсты куелган шәһәрләр санын арттырды дип сәламләде Васил Шайхразиев та. Ихлас күңелдән барлык җитәкчеләргә, милләттәшләргә зур рәхмәтемне җиткерәм. Россия герое Домир Юсупов мәйданга җыелган халыкка Муса Җәлилнең батырлыгы турында үзе сөйли. Шунысы ачык, бу сын Бөек Ватан сугышында катнашучылар турында хәтер булып торачак. Я очень воодушевлен, очень рад, что в Екатеринбурге открыли этот памятник. Екатеринбургта мондый һәйкәл ачылуга мин бик шат. Муса Җәлил каһарман шагыйребез, хәрби журналист, Советлар Союзы герое. Ул татар халкының һәм безнең илнең генә түгел, бөтен дөньяның батыры. Герой шагыйрьнең бюсты Казан бүләге, аны Санкт-Петербургта куйганнар. Авторы сынчы Венера Абдуллина.
Свердловск өлкәсенә Муса Җәлилнең 2 бюсты кайтартылган. Тагын берсе җиңү көнендә Серов шәһәрендә куелачак. Сездә минем бүтән туйгыларым, сездә минем көнсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онтылырмын. Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Катнашучылар күңелен тагын шунысы сөендерә, бу Свердловск өлкәсендә татар шәхесенә куелган тәүге һәйкәл. Хәзер шәһәрнең берәр урамына Габдулла Тукай исеме бирү буенча да тырыша милләттәшләр. Инде 40 елга якын хыялланып килгән татар җәмгыятенең хыялы тормышка ашты. Бүген безнең шәһәребездә Муса Җәлил һәйкәле ачылды. Бу инде безнең татарлар өчен генә түгел, гомумән алганда барлык халыклар өчен дә зур вакыйга дип әйтәсе килә. Муса Җәлил ул патриотик рух бирүче безнең милләттәшебез, без аның белән горурланабыз. Ахырда катнашучылар паркта, алмагачларда утыртып чыга. Разия Гыймаев, Александр Федосеев, Яңа Гасыр каналы, Екатеринбург. 15 секунд ішінде татар тілінде неше сөз әйтә аласың? ТНВ тамашачысының хәзер туган телен камилләштерү мөмкинлеге бар. Яңа Гасыр телерадио компаниясе «Мин татар» дип аталган акция башлап җибәрде. Теләгән һәркем Инстаграмга кереп, анда катнаша һәм бүләктә отала. Конкурсның кагыйдәләре һәм максаты нинди? Айгөл Бәдретдинова җиткерер. Үзеңдә сакларга кирәк инде. Акциядә катнашыр өчен ТНВ каналының Instagram сәхифәсенә керергә һәм «Мин татар» дип аталган масканы үз битеңә алып саклап куярга кирәк. Анда татар хәрефләре чыга, 15 секунд эчендә билгеле бер хәрефкә башланган сүзләр әйтеп өлгерергә кирәк. Менә шундый кызыклы сторислар килеп чыга. Бәлеш. Бәрәңгә. Шоп киттеле бу миңа җәмәгать. Зирәк. Зиһен. Кабартма, кабак. ТНВ каналы алып баручылары, эстрада йылдызлары танылган шәхесләр, акциядә Гүзәл Уразова, Артур Исламов, Данир Сабиров катнашкан. Үзмә. Глаголлар ярыймы? Үзмә. Рәңге дигән сүз бармы ул? Инстаграмда башланып киткән әлеге акция инде 100 меңнән артык кешене җәлеп иткән, конкурста катнашырга теләк белдергән 159 кеше роликларны үз Инстаграм сәхифәсенә урнаштыра. Без бу конкурсны 8 октябрьдә башлап җибәргән идек. 8 октябрьдән безнең инде 150 кешедән артык бу конкурсны катнашучылар булды. Алалар да катнаша, балалар да катнаша, татар белемен тикшерәләрдер шулай итеп үзенчә. Бу формат яшьләргә бик каты ошады инде. Чыннан да тиз арада әлеге уен үзенә җәлеп итә. Менә безнең яңалыклар хезмәте хәбәрчеләре дә үз көчләрен сынап карады. Искиткеч. Ил ишәк. Икмәк. Әлеге конкурста мөмкин кадәр күбрәк сүз әйтүчедә түгел, ешрак сторислар урнаштыручылар җиңә. Менә ул «Мин татар» дип аталган маска, мин аңа басам, миңа ниндидер хәреф чыга, бу очракта «З» хәрефе. Шул хәрефкә татар сүзләрен күбрәк атыйм һәм сторисны урнаштырам. Көненә берничә тапкыр шулай уйнарга мөмкин. Җиңүчене махсус программа ярдәмендә һәр җомга сайын сайлап алалар. Аңа акчалы та бүләк тә каралган. Төп максат татар телен киң кулланылышка кертү ди оештыручылар. Уен форматында бик аз вакыт эчендә кеше моңа кадәр белмәгән сүзләрен дә искә төшерә икән. Әлеге маска уйнаучыларга татар телен искә төшерергә, татар сүзләрен кулланырга үзләренең тормышларында шул максаттан уйланылып табылды. Тормышларында да татар сүзләрен күбрәк куллана башласыннар иде һәм әлеге татар теленә игътибар күбрәк артсын иде дип уйлыйбыз. Мин татар конкурсы ноябрь уртасына кадәр дәвам итәчәк. Анда татар телен камилләштерергә теләгән һәр кеше катнаша ала. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сүзне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз. Данил мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик октябрь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер, телефон 260 Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә баглы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава 13 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярчалы, Алабугада кояш сөендерәчәк температура 15 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми җылылык 13 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы температура 14 градус җылым. Көньяк көнбатыштан Булгарбай Чүпрәлдә кояшлы температура 15 градус.
Шистан урлатмамады шырмышәндә яуым төшемсез 14 градус жылым. Сезнең өчен яна бер мәгълүмат. Үрмәвек яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көндез 13-15 градус жылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 49%, җирнең магнит кырытыныш. Сезнең өчен яна бер мәгълүмат. Республикабызда яшәүчеләрнең артык чыгымнар тотмыйча гына сәламәтлекләрен кайгырту мөмкинлеге бар. 1 октябрьдан 30-на кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека от склада даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Вот это выгодно! Вы только посмотрите! Магна Б6 60 таблеток 449 рублей. Максилак 10 капсул 520 рублей. Бережная аптека, аптека от склада и аптека Икона. Вот где выгодно.